Hürmetli milletteşlerim, hürmetli bizning halkım menim tapşırığı sizne 10 yıllık yubileyiz bilen çın köngülümizden barlık Moskva ülkesinin tatarları isiminden kutlayım. Sizge tagında zor oңышlar tileyim. Alдағы günlerimizde özümüzün tatar halkımızını kütərib, özümüzün tatar halkının gref adetlerini gösterip, neçik yaşayışların türlü tübeklerde, türlü illerde yaşayışlarını gösterip bizni şadlandırgan için senenin zengin ekranlarda her bakçağında onu kitip turabız, her atına sayın. Big zor rahmet, şulay motor ettirip halkımızın yaşayışını göstergen için. Tarmışımızda da özümüzün tatar halkı şulay bir-birsin görüp, neçik yaşaganların türlü tübeklerde, türlü illerde görüp yaşasak idi. Özümüzde Finlandiyaga tatarlar yanına barıp kaçkan idik. Big motor etip yaşayırlar, özümüzün tatar tilimizni ömür boyu saklap, her birimizde şulay özümüzün tatar tilimizni saklap yaşasak idi. Halkım benim her vakitte da şulay tagında motor tapşırılar көрсәтергә насip булсын безгә. Исәнмесез, кадерле дуслар, милләттәшләр. Чынлап әйткәндә, үз яшәп җиңганчы 10 ел үтеп киткән икән. Үзем дә аптырап куям бүген. Әле кичә генә башлаган идек бу эшне сезнең белән бергә, конгресс белән бергә. Шуңа күрә бу форсаттан инде мин бик зур рәхмәт сүзләрен әйтәсем килә Ринат Зинуровичка, чөнки һәр вакыт бу тапшыруга игътибар белән карый, һәр вакыт булыша һәм һәр вакыт без бу тапшыруны бергәләп эшлибез. Чынлап әйткәндә, кай вакыт миңа журналистлар әйтәләр, кай вакыт темалар җитми дип әйтәләр, кай вакыт сюжетлар җитми дип әйтәләр. Әйтәм, дөньяда 10 миллион татар яшәй. Шуңа күрә һәр берсе турында сюжет төшерсәң дә, әле бу 10 миллион сюжет булырга тиеш. Безгә дә 1000 еллык эшебез бар. 1000 еллык эшләргә кирәк, күрсәтергә кирәк, бергәләшеп. Шуңа күрә эшебез әле күп. Мин уйлаганча, бу тапшыруның киләчәге әле узак булыр дип уйлыйм. Бергәләп эшләргә, бергәләп татар халкын күтәрергә, берләштерергә, бергә булыйк, бердәм булыйк. Интимеш әйткәндәй, мы можем, без булдырабыз. Казанның 1000 еллыгын бәйрәм иткән көннәрдә юкка гына беренче президентыбыз тарафыннан без булдырабыз дигән шигар тәкъдим ителмәгәндер. Без үз уңаенда халкыбызның менә шушы Казанның 1000 еллыгына килгән 1000 кеше алдында шушы тапшыруларның кирәклеген тойдык. Андагы горурлык хисләре, андагы җылылык, моңа битараф карап булмый. Шуңа күрә дә әлбәттә шушындый тапшыру туарга тиеш иде һәм ул туды да. Менә 10 ел буена телевидениедә бара торган тапшырулар бик сирәктер, андыйлар бәлки булмый да торгандыр. Менә бу тапшыруның популярлыгы елдан-ел арта гына бара. Кайсы төбәккә генә, кайсы илгә барып чыксак та, андагы милләттәшләребез халкым минемне безгә җибәрегез дигән сүздән башлыйлар. Менә шушындый тапшырулар ул безнең милләтебезнең йөзе дип саныйм мин. Бу әлбәттә халкыбызның бик матур сыйфатлары бар, асыл сыйфатлары бар. Гомергә Ирак асырлардан килгән гореф гадәтләре белән бәйле. Ул халкыбызның бәхете шушы гореф гадәтләрен саклый алган һәм ул бүгенге яши торган милләттәшләребезгә хас. Шуңа күрә дә моны Ләйсәнә Садретдинова бик зур үҗәтлек белән, бик зур профессионал яктан югары эшләмештә халкыбызга шушы матур сыйфатларны яңадан кайтарып бирү белән шөгыльләнә. Халкым минем турында сөйләсәң бик кызыклы, бик кирәк, бик белем бирә торган тапшыру. Без аны һаман сайын карыйбыз, кызыксанып һәм көтәбез, һәм телибез уңышлар. 10 еллык, 20 еллык, 100 еллык юбилейлары булсын. Yeşil
Bugün bizde bik şatlıklı vakıga. Bugün halkı benim tapşırının 10 yılı. Biz indi bu merapiyatega bik şatlanıp keldik. Halkı benim tapşırığı bizden Gali avulunda iş mərtəb ötdi. Gırıp hayatlarını avuldağı işlerine көрсетілді. Halkı benim tapşırığı bik kerekli tapşırığı. Hem indi özümüzün Gali avulunda özara festivalinde biz halkın isim edip kuştuk. Çünkü biz nık yarattık bu tapşırını. Мен енді мен алып келдім сәлемдер, сосы Ғали ауылы халқынан, шын көңілден сосы халқы менің тапшырын 10 ел белән тәбрик итәбез. Яшкарала, Сургут. hürmetli тамашачыларыбыз, безнең экранда узган юлларыбыз тасвирланып барыр. Халкым минем тапшыруы иң беренче Россиянең зур калаларында гомер итүче милләттәшләребезне барлады. Екатеринбургда айрым тукталып алыйк. Гомумән Свердлов өлкәсендә бик күп чакрымнар узды. Халкым минем тапшыруы Буланаш, Октябрьский, Березовский калаларында булды. Алтын шахталарына да төште, Урал тауларында кичте. Татар халкының горурлыгын арттыручы милләттәшләребез белән очрашты. Яңа талантлар ачты. Халкым минем тапшыруы Татарстаныбызның Арча, Чирмешән, Кукмара, Мамадыш, Әтнә, Әгерҗе, Азнакай, Сава районнарында эшләде. Билгеле әлеге тапшырулар чит төбәкләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең соравы буенча да эшләнде. Бу татарлар арасындагы элемтәләрне тагы да ныгытты. Безнең халык һөнәрле. Халкым минем тапшыруында 10 ел эчендә 100дән артык һөнәр осталары яктыртылган. Аларның бик күбесе яңа үсеш юлына басты. Бу безнең дә уңыш.